Eki, beki, kıyık, seki, ipi, tuz, motor, malay, motor, kız. Sin, tırıktır, enem çık. Bir сум, 2 сум уйыны. Әлеге уйын Пермь ягы Барда районында язып алынган. Барлык уйында катнашучылар кулларын ян-якка уч төбе белән өскә каратып түгәрәккә басалар. Тиен акча, кичкенә таш яисә йөзекне кулдан кулга йөртәләр. Уртада санамыш белән билгеләнгән алып баручы игътибар белән күзәтеп тора. Уенда катнашучылар җырлый-җырлый тиен акчаны кулдан кулга йөртәләр. Җыр тәмам булгач, уртада торучы тиен акчаның кемдә калганын белергә тиеш. Аннан уен янәдән дәвам итә. Тиен акчаны төшереп җибәргән кешегә җәза бирелә. Elçi, belçi, eni, kunler, bilçi, arşında pışı, sin tırma, sin şak. Яулык салыш уены. Яшьләр түгәрәк ясап басалар. Санамыш белән яулык салучы билгеләнә. Ул кул яулыгын тотып түгәрәкнең тышына баса. Ки башлануга түгәрәктәгеләр бер якка, ә яулык салучы икенче якка әйләнә башлыйлар. Яулык салучы шул арада түгәрәктән чыгып җырлый һәм кул яулыкны бер уйнаучы артына ташлый. Артында кул яулык булган уенчы бер якка, яулык салучы икенче якка йөгереп китәләр. Кул яулыкны кем тизрәк алып өлгерә, шул җиңүче була һәм түгәрәккә баса. Ә өлгермәгән катнашучы яулык салучы булып уенны шул рәвешле дәвам итә.
Менә сиңа уң кулым. Егетләр һәм кызлар парлашып түгәрәккә басалар. Җырның кушымтасына кадәр әлеге парлар җырлап, кулга-кул тотынышып, түгәрәк буенча салмак кына хәрәкәт итәләр. Кушымта башлангач, парлар бер-берсенә карап басалар һәм әлеге уенга хас булган шәбәк-шәбәк хәрәкәтләрен ясый башлыйлар. Менә сиңа уң кулым, менә сиңа сул кулым, уң кулымда, сул кулымда, менә сиңа куш кулым диеп җырлыйлар. Өлгерсәң, өлгер уены. Уенда уенчылар саны так. Мәсәлән, 7, 9, 11 булырга тиеш. Уенда катнашучылар түгәрәккә баса. Санамыш белән уенны башлап җибәрүче кеше сайлана. Бию көе яңгырауга уенны башлаучы берәр катнашучы каршына бии-бии килә һәм тыпырдап аны уенга чакыра. Аннан соң алып баручы икенче пар янына китә һәм аның артыннан өченче уенчы иярә. Беренче кеше һәм янәдән чакырылган уенчылар борылып икенче якка хәрәкәт итә башлыйлар. Шулай итеп, алып баручы түгәрәктәге бар уенчыны үз артына ияртеп бетерә һәм кулга-кул тотынышып түгәрәк ясаганнан соң бию көенә бер якка таба биеп хәрәкәт итә башлый. Көй тукталуга уенда катнашучылар тиз арада үзләренә пар табарга тиеш булалар. Парсыз калган катнашучы уенны янәдән башлап җибәрергә тиеш була.
Әке-бәке, кыек-сәке, шәүкә-шәпшек, син, кал, бу, шык. Капкалы уены. Ким дигәндә 8-10 пар җитәкләшеп зур түгәрәк ясап басалар. Парлар җитәкләшкән килеш, кулларын өскә күтәреп капка ясыйлар. Көй башлануга арадан бер пар үзе теләгән ачык капкага керә һәм ул пар урынына баса. Ә үз урыннарын калдырган пар биеп икенче капкага юл тота. Көй туктауга капкага кереп өлгермәгән парга җәза бирелә. Cırmasınlar. Düşlesin, sayılar. Engleşir mi böyle? Шылбыр ише уены. Шүпрәле районы Мунчали авылыннан язып алынган. Уен 4 өлештән тора. Алдан алып баручы билгеләнә. Ул ярым түгәрәкнең бер башына баса, ә уенда катнашучылар кулга-кул тотынышып ярым түгәрәктә урын ала. Ярым түгәрәкнең бер башындагы пар кулга-кул тотынып капка ясый. Түгәрәкнең икенче башында торган алып баручы уенчыларны үз артыннан кулга-кул тотынышкан килеш капкага алып керә. Ләкин беркем дә кулларын ычкындырмыйча, сул як күршесе белән уң кулы, уң як күршесе белән сул кулы белән тоташкан хәлдә булырга тиеш. Алып баручы капкага керә тора һәм уенчыларны чылбырга тезә бара. Барлык уенчылар да чылбырларга тезелеп беткәч, катнашучылар алып баручыдан башланып китеп, кабаттан сүтелә башлый. Икенче өлештә хәрәкәтләр үзгәрми. Ләкин бу очракта уенчыларның куллары бер-берсенең иң башында тоташкан хәлдә булырга тиеш. Өченче өлештә уенчылар кулга-кул тотынышып ярым түгәрәккә басалар. Уртадагы пар кулларын күтәреп капка ясый, ике яктагы ярым түгәрәкнең алып баручылары кулга-кул тотынышкан катнашучыларны үзләре артыннан синхрон рәвештә капкага алып керәләр һәм әйләнеп кире үз урыннарына басалар. 4нче өлештә түгәрәктә әйлән-бәйлән үткәрелә. Алдан түгәрәк уртасына кызлар чыгып бии, аларның биюләрен егетләр алкышлап торалар. Аннан соң түгәрәк уртасында егетләр бии. Ә инде ахырдан бар уенчылар да парлашып бииләр.
Әке-бәке, қиық-сәке, ипи тұз, матыр малай, матыр қыз, сен тұрыптыр, інім шық. Көймә уйыны. Уенчылар түгәрәк ясап басалар. Беренче чиратта ике уенчыны санамыш ярдәмендә айырып алалар. Алар төп парлар ролен башкарып, кулларын өскә күтәреп капка ясап торырга тиеш булалар. Калган уенчылар кимә генә килә дип аталган татар халык җырын башкарып, түгәрәк буенча бер якка хәрәкәт итә башлыйлар. Җырның кушымтасы башлануга, сайланган пар кулларын өскә күтәреп капка ясый. Калганнар парлашып, капка эченнән үтәләр. Җыр туктагач, капка төшә, капка астында кайсы пар кала, шул җаза үти. Җыр җырлыйлар, бию, табышмак әйтәләр һәм башкаралар. Җаза үтәгәннән соң, әлеге пар уенны яңадан башлый. Әлләрия-ләрия уены. Уенчылар кулга-кул тотынышып, парлашып басалар. Парларның берсе әлләрия-ләрия халык җырын башкарып, үз каршындагы берәр парга биеп килә һәм җырның кушымтасында әлеге пар белән парлашып әйләнә һәм пардагы кешеләр белән алмаша.
Яңа барлыкка килгән парлар кире үз урыннарына басалар. Әлләрия җырын алга таба икенче пар дәвам итә. Алга таба уен тәртибе шулай ук алып барыла. Борылдырыш яисә төрттөреш уены. Уенда катнашучыларның саны так булырга тиеш. Егетләр һәм кызлар кулга-кул тотынышып бер-берсенә кара-каршы басалар. Уенчылар үзләре теләгән берәр җыр көенә куллары белән салмак хәрәкәтләр ясап торалар. Парсыз калган уенчы шул ук көйне җырлап әлеге парларның артында йөри. Һәм җырның кушымтасы башлангач, үзе теләгән бер уенчының аркасына кулы белән төртеп, аны этеп чыгара һәм шул катнашучының урынына баса. Пардан чыгарылган катнашучы үзенә иптәш эзләргә тиеш була. Уен шул тәртиптә дәвам итә. Урал буе татарларының бию уены. Бу биюле уен. Ул Урал буенда яшәүче татарларның 20 гасырның 20-30 елларында киң таралыш алган общий танец исеме белән билгеләнүче биюгә нигезләнеп иҗат ителгән. Әлеге биюнең структурасы нигезендә рус кадриле ята. Ләкин бию элементлары тулысы белән татар халкыныкы. Әлеге уен бер тәртипкә салынган бию хәрәкәтләрен башкаруга корылган.